Исәнмесез, эфирда Җомга көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба чыгарылышның төп темалар хакында. Шәһәрдәшләр фатирларының куып чыгарылар дип куркалар. 65-04 йортында яшәүчеләрнең хәлен хәбәрчебез белеп кайтты. Легал булмаган маршруткалар белән ничек көрәшәләр, анда йөрүче пассажирларга нинди куркыныч яный? Сәламәтлекләре шикләнсә дә, мөмкинлекләре шикләнмәгән бүген шәһәрдә инвалидлар сабантуе узды. 65-04 йортында яшәүчеләр өлешләп төзүдә катнашучы фонд группасына кергән Царицынский бугар оешмасы белән милек хокукы күчерү килешүе нигезендә фатир сатып ала. Алар банк исемендә тора, исегезгә төшерәбез. Хәзер фонд төзелеш компаниясе банкротлык хәлендә. Бүгенге көндә банк монда яшәүчеләр белән Царицынский бугар арасында төзелгән килешүне көчсез дип табу өчен суд эшләре алып бара. Шәһәрдәшләр фатирларын азат итү турында хат алган. 13 гаилә бүген иртәгә банк суд нигезендә фатирлардан куып чыгарыр дип курка. Галимовлар гаиләсе 2012 елда төзелеп бетмәгән 65-04 йортыннан милек хокукы күчерү килешүе нигезендә фатир сатып ала. Килешүдә 1 ел эчендә банк тарафыннан шикләнгән хокуклар бетерелергә, фатир алар милкенә күчергә тиеш дип язылган. Фонд компаниясе 2015 елда соңлап кына йортны төзеп бетерә. Гаилә фатирда яши башлый. Әмма алар юридик яктан фатирларын үз милкенә һаман да күчерә алмый. Мы живем уже в этом доме 2 года, ремонт доделать не можем. Нет надежды на завтрашний день, чего ожидать мы тоже не знаем. Плюс у нас еще кредит, который взят на 15 лет. Агымдагы елның май айыннан мондый 13 гаилә банктан шикаятләр ала башлый. 2 утырыш узган. Июль-август айларында башка фатир хуҗаларының эшендә карый башлаячаклар. Банк килешүне гамәлдә булмаган дип табарга тырыша. Бу очракта фатирлар банк исеменә күчә. Яшәүчеләр милексез кала. 2016 елда Татарстан Республикасы арбитраж суды 65-04 йортындагы ярты фатирны банк исеменә күчерергә дигән карар чыгарган. Шулай итеп, банк тарафыннан куелган чикләүләр алынырга, фатирлар шәһәрдәшләрнең милкенә күчәргә тиеш иде. Әмма фонд компаниясе милкенә шул исәптән 65-04 йортына арест куела. Суд карары үтәлми. Чаллы башкарма комитетында суд карарын ничек тә булса үтәү проблеманы шешүнең бердән-бер юлы диләр. Для решения этого вопроса сейчас нужно снятие ареста. А снятие ареста это не так быстро решается вопрос, так как это вообще в рамках уголовных дел. Вообще касающихся строительного комплекса группы компаний «Фонд». Я, насколько понимаю, и есть такие договоренности на уровне и правительства, что граждане не останутся без квартир. То есть в любом случае вопрос их решится. Шулай да судлар дәвам итә, 65-04 йортында яшәүчеләр әле дә курка. Без бу мәсьәләнең шишелешен күзәтеп барачакбыз. Ландыш Мустафина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шәһәрдә легал булмаган пассажир йөртүчеләр белән көрәш бара. Аларның пассажирлар йөртү өчен лицензиясе юк. Шуңа да карамастан мондый автобуслар халык белән тулган. Еш кына мондый шоферлар үзләренә ошаган график буенча эшли, салым түләми. Кайсы автобуска утырырга пассажирлар өчен аерма бармы? Бер адип язылган легал булмаган маршрут транспорты Мәскәү проспектында еш очрый. Элек алар законлы рәвештә хәрәкәт итә иде. Әмма соңгы тендерда аларны маршруттан алдылар. Шуңа да карамастан лицензия булмау беркемне дә шикләми. Әмінә бернинди хәрефләр өстәлмәгән бер саны гына язылган маршрутлар легаль булып санала. Шоферлар закон бозучылар пассажирларны алып бетерә дип зарлана. Нелегалы есть, слово нелегалы, это само собой разумеется. Стоят в конце Московского проспекта. Ну, естественно, увидят, что мы подъезжаем к светофору, и все, пошли перед нами, собирают людей, и все. Вот и весь сказ. Разумеется, люди-то не знают, основной-то масса людей не знает, что их уже давно убрали с маршрута. Пытаемся же разговаривать, а что толку-то? Их даже не поймаешь. Они везде могут развернуться так же. А кто это в основном? Бывшие водители? Это вот, которых убрали с этих маршрутов. Ну, нелегалы вот, они там туда ушли. Біздің водителер һәр вакытта киләләр дә жаловаться итәләр, что нелегальный ашка автобуслар один алар бик күп йөриләр. Шуңа күрә безнең автобусларга
зарплата ала жей алмайлар, кімдердір план іздавайты, план да жей алмайлар инагда, и үздері үшін вообще қалмай ақшалары. Легаль булмаган маршрут иртүчләре белән башкарма комитет хезмәткәрләре ЮХИДИ инспекторлары белән берлектә көрәшә. Аларга 5000 сумнан алып штраф салалар. Икенче тапкыр лексиләр транспортларын конфискациялиләр. К сожалению, вот эти нелегалы, они, естественно, пренебрегают безопасность дорожного движения. То есть у них перегруз, скажем так, тех состояний транспортных средств. Вот если это по нашей линии, естественно, мы, находясь в совместном рейде, мы их по нашей линии наказываем. Как самих водителей, так и должностных лиц, которые отвечают за безопасность того или данного маршрута. Легаль булмаган маршрут иртүчләр белән көрәшергә пассажирлар да ярдәм итә алыр иде. Бары тик мондый автобусларга утырмаска гына кирәк. Әгәр юл хәрәкәте була калса, автобус иртүчесе урыннан качырга мөмкин. Маршрут рәсми рәвештә теркәлмәгәч, иминет акчасы да каралмаган. Димәк, пассажирга зыян килгән очракта аңа беркем дә акчалата ярдәм итмәячәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары билгеле. Бәйгедә 37 яшьлек Илья Зуев җиңде. Белеме буенча ул юрист, Геополис ачык акционерлык җәмгыятен җитәкли. Исегезгә төшерәм, моңа кадәр әлеге вазифаны Владислав Гаврилов башкарды. Ул үз теләге белән эш урыныннан китте. Бу вазифаны башкарырга 5 кеше теләк белдергән иде. Сәламәтлекләре шикләнсә дә, мөмкинлекләре шикләнмәгән. Бүген шәһәрдә инвалидлар сабантуе узды. Сәламәтлекләре шикле шәһәрдәшләр тамашачы гына түгел, күп кенә уеннарда һәм концерт программасында да катнашучылар. Мондый сабантуе Чаллыда 15-нче ел рәттән уза. Бәйрәмгә берничә мең чаллылы килгән, кемдер таякка тотынып, берәүләр инвалид арбасында, аларның күбесе ярышларда да катнашты. Күреп торганча атлар да бар. Атлар инде показательный була, атларда показательный выступление. Ә безнең инвалидлар катнаштылар зур сабантуйда һәм атлар чабышында алдылар беренче урынны. Инвалидлар гомуми сәхнәдә катнаштылар. Ипподромда халык уеннары һәм ярышлары өчен аерым мәйданнар каралган. Шәһәрдәшләр капчык сугышында, аркан тартуда, чүлмәк ватуда көч сынашты. Чүлмәк ватуында катнашырга исәбем бар. Может, бәлки икенче соревнованияларда да катнашып карармын. Мин чүлмәк ватуда катнаштым, бик сөенәмен, аныкларым белән килдем. Мин инвалид группада, икенче группада үзем. Уже инвалидлар инде һәр елны катнашам, беренче урыннар күп алдым, грамоталарым күп. Бәйрәм ахырында армрестлинг һәм билбау көрәше буенча да ярышлар узды. Абсолют батырга тәкә бүләк иттеләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Арбада йөрүчеләр арасында баскетбол турниры башланды. Чаллыда мондый ярышлар беренче тапкыр оештырыла. Исегезгә төшерәм, шәһәрдә әлеге команда 4 ел элек барлыкка килде. Чаллы спортчылары күп тапкыр башка шәһәрләрдә узган турнирларда катнашты. Бу юлы исә төрле төбәкләрдән Чаллы спорт комплексына җыелдылар. Коляскаларда баскетбол буенча турнирда 4 команда катнаша. Бу рәсми очрашу түгел. Дусларча гына булса да барысы да килгән. Biz тырыштык бу спортны безнең шәһәргә күрсәтергә, халык күрсен өчен, калган инвалидлар күрсен өчен, безнең җанга спортка килсеннәр өчен. Бу бик җиңел спорт түгел, ул паралимпийский төр спорты. Шунарга авырмында кул көче кирәк. Гәүдәң әйбәт эшләсен өчен коляскада утырсаң да. Һәр командада сәламәт булган бер кеше дә катнашалар, шулар арасында 17 яшьлек Ангелина Глухова. Аның белдерүенчә, спортчылар көчле. Во-первых, они по силе сильнее, чем я, но не надо от этого просто отпускать руки, а надо стремиться и бороться вместе с ними, потому что здесь в этой игре нету то есть здесь все равноправны, здесь нету кто-то сильнее, а кто-то слабее. Надо стремиться к лучшему и всегда быть на номер 1 вперед. Турнир 2 көн дәвам итәчәк. Һәр командада барлык көндәшләр белән бер тапкыр уйнаячак. За победу будет присуждаться 3 очка, за проигрыш 1 очко. И, соответственно, та команда, которая в итоге, по итогам всех игр, наберет большее количество очков, займет 1 место. Инвалидлар арасында баскетболның бер үзенчәлеге бар. Бер спортчы егылса, барысы да ярдәмгә ашыга. Хәтта каршы командадан да булышалар. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Моңгамнашлар, алдагы яларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз.